Кара диңгез буенда ял итәр өчен балалар исеменә ялган грамота һәм дипломнар тапшырганнар. Әлмәттә теш дәвалау клиникасында килмәгән кешене дә килде дип язганнар. Хастаханәләрнең берсендә 10 ел элек куллану вакыты чыккан дарулар табылган. Республиканың ришвәтчелеккә каршы көрәш төркеме шундый миллионлаган сум зыян китергән хукук бузу очракларын ачыклый. Ел сайын алар Татарстан районнарында аудит уздыра. Бюджет акчасы кайсы өлкәдә һавага очканда, моның өчен җаваплы хезмәткәрләргә нинди җәза бирелгән? Бу хакта Рания Абдрахманова сөйләр. Есть вопросы по электронной очереди, когда последний случай был в Альметьевске, это в стоматологии, то есть человек пришел один раз, в системе отражалось там 2-3 раза его посещение. Ришвәт иң еш ачыклана торган өлкәләрнең берсе сәламәтлек саклау. Хастаханә сырхауханәләрне тикшерү шуны күрсәткән, монда ришвәт очраклары бер үк төрле һәм даими кабатлана. Әйтик, килмәгән авыруны килгән дип күрсәтү, бушлай күрсәтелә торган хезмәт өчен акча алу, электрон чиратны бозу. Әлмәттәге теш сырхауханәләренең берсендә күрелмәгән хәл була. Балаларның медицина карталарына алар табибта берничә тапкыр булган дип язылган. Гәрчә бер генә тапкыр килсәләр дә, моның өчен медицина иминияте фонды клиникага акча күчергән. Шулай ук Әлмәттә файдалану вакыты 10 ел элек чыккан дару табылган. Әлмәт районында 10 ел элек чыккан срок дарулар бар. Андый очрак ачылды. Безнең группада Росздравнадзор эшчеләре бар иде. Бүгенге көндә алар белән шөгыльләнәләр. По просроченным препаратам. Куллану вакыты чыккан препаратлар буенча хәзер махсус комиссия эшли. Алар беренчедән даруларның файдалану вакыты кайчан чыкканын, шуннан соң аларны файдаланучы булганмы икәнен ачыкларга тиеш. Бер тапкыр табибка килгән кешене 2 тапкыр килде дип язылган очракларны мәҗбүри медицина иминияте фонды аша ачыклап булачак. Әгәр шундый очраклар расланса, сырхауханә җитәкчесенә кисәтү ясалачак. Хезмәткәрләр табибларга карата да тиешле чаралары күрелә. Серьезное замечание руководителю этой поликлиники. Яшьләр эшләре белән шөгыльләнүче оешмалар арасында да ришвәтчелек очраклары теркәлгән. Әйтик, Кара диңгез буендагы балалар лагерьләреннән бушлай юлламаны ялган грамота һәм диплом алып килгән малай-кызларга биргәннәр. Олимпиадада җиңү турындагы мондый мактау кагазын интернетта 200-300 сумга саталар икән. В то же время были факты, когда родители подтасовывают документы, а именно, как было отмечено, выкупают на разных коммерческих сайтах. Ата-аналар үзләре үк ялган документлар алып килгән. Алар грамоталарны коммерция сайтларыннан сатып алган. Шуларны тапшырып, балаларын Кара диңгезгә бушлай җибәрергә телиләр. Хәзер бу эштә тәртип урнаштырабыз. Тагын бер хукук бузу бушлай юлламаларны акчага сату. Яшьләр үзәгенең берсендә ял итмәгән балаларда ял иткән дип язып, 4 хезмәткәр 1,5 миллион сум акча эшләгән. Балалар буенча санаторийлар жал итмәгән балаларны списокка кертеп, акча түләнү өчен министрлыкларга җибәрәләр. Бу балалар анда булмаганнар, кайбер очракларда әти-әнисе дә түләгән, министрлыкта түләгән. 2 тапкыр түләнгән булып чыга инде. Да, мы, к большому сожалению, должны признать, что этот вопиющий случай имел место быть. Кызганычка чыннан да шундый очрак булган. Бәхеткә хезмәттәшләребез бу хакта хәбәр итте. Барлык тиешле чаралар күрелде. Хукук бузган хезмәткәрләрне эштән кудык. И соответствующие сотрудники, конечно же, были уволены. Республиканың ришвәтчелеккә каршы көрәш буенча экспертлар төркеме даими рәвештә районнарга чыга, мондый хукук бозу очраклары булмасын өчен алдан чара күрә. Тикшерү киләсе елда да дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа Гасыр каналы.